Педагог, тел белгече, тәрҗемәче, коллежский асессор Ибрахим Исхак улы Хальфин 1778 елда Казанда Иске Татар бистәсендә туа. Бабасы киң белемле тәрҗемәче һәм педагог Сагит Хальфин Казан Адмиралтейство конторасында тылмач 1767-69 елларда Яңа кануннар комиссиясе депутаты була. Әтисе шулай ук тәрҗемәче һәм педагог Исхак Хальфин дәүләт учреждениеләрендә эшли, гимназиядә татар теленнән белем бирә. Бабасы һәм әтисе җитәкчелегендә Ибрахим төпле белем һәм яхшы тәрбия ала. Камил дәрәҗәдә үзләштергән рус теленнән тыш, ул гарәп, фарсы, төрек һәм латин телләрендә белә. 1800 елда 22 яшендә Казандагы беренче ир балалар гимназиясенә татар теле укытучысы итеп билгеләнә. 1812 елдан башлап гимназиядә эшләү белән бер рәттән Казан университетында да татар теле буенча лекцияләр укый. 1823 елдан адъюнкт профессор. Татар теленнән тыш ул гарәп һәм фарсы телләреннән дә укыта. Ибрахим Хальфин татарлардан Казан университетында укыта башлаган беренче кеше. Укыту эшчәнлегеннән тыш Ибрахим Хальфин башлыча мөселман дини әдәбияты, дәреслекләр, шәргъиятчеләрнең хезмәтләре, шулай ук медицина өлкәсенә караган китаплар нәшер ителә торган Азия басмаханәсендә цензор булып эшли. Төп эшенә өстәп барлык диярлек басмаларның мөхәррире һәм тәрҗемәчесе дә була. Укыту процессын яхшырту һәм уку ярдәмлекләренә булган ихтыяҗны канәгатьләндерү максатыннан Ибрахим Хальфин татар теленең этимология һәм лексика алифбасы Азбука и этимология татарского языка китабын яза. 1804 елда 1200 дана тираж белән басылып чыккан бу әсбаб татар телен өйрәнү өчен төп уку ярдәмлеге булып китә. Аннан Казан гимназиясе һәм Казан университетында гына түгел, Әстерхан, Уфа, Оренбург һәм башка шәһәрләрдәге уку йортларында да файдаланалар. 1809 елда Ибрахим Хальфинның Казан император гимназиясендә гарәпчә уку кагыйдәләре белән укытыла торган татар теле алифбасы һәм грамматикасы Азбука и грамматика татарского языка с правилами арабского чтения, преподаваемые в императорской Казанской гимназии китабы басылып чыга. Ул гомумән телне тарих белән бәйләп өйрәтү тарафдары була. Үз дәресләрендә тарихи язмаларны актив куллана. Казан университеты фәнни китапханәсендә аның татар теле буенча университет курсы лекцияләре конспекты саклана. Үз милләтенең мәгарифен кайгыртып, Ибрахим Хальфин 1820 елда университет советына татарлар өчен рус теле һәм дөньяви фәннәр укытыла торган училище ачарга тәкъдим итә. Ул көнчыгыш халыкларының тарихи истәлекләрен саклау буенча зур эш алып бара. Шәргъиятче галим христиан Мартин Френ белән берлектә борынгы татар язма чыганагы Әмәт турында хикаятны 1397 елга Тимер Котлык хан ярлыгын басмага әзерли. Әлеге чыганаклар 1816-18 елларда Вена шәһәрендә нәшер ителүче Fundgruppen des Orients журналында дөнья күрә. Ярлыкның Европадагы беренче басмасына аңлатмаларны Ибрахим Хальфин әзерли. Бу язма Алтын Урда, Кырым һәм Казан татар ярлыкларының хәзерге вакытта фәнни яктан өйрәнелүенә нигез була. 1822 елда Ибрахим Хальфин урта гасырларга караган Әхвәле Чыңгыз хан ва Аксак Тимер риваятлар җыентыгын уку ярдәмлеге итеп бастырып чыгара. Христоматиянең кереш сүзендә ул бу эшен татарларда тарихка, тарихи чыганакларны барлау һәм саклауга карата кызыксыну уятырга омтылуы белән аңлата. 1825 елда Әбелгази Баһадур ханның татарлар һәм монголлар турында тарих китабын эшкәртеп, аңлатмалар һәм исем күрсәткечләре белән татар телендә бастыра. Бу вакыйга фәнни даирәләрдә киң кызыксыну уята һәм христиан Мартин Френ тарафыннан югары бәя ала. Ибрахим Хальфин күпләгән борынгы автор язмаларын элек билгеле булмаган документларны эшкәртеп дөньяга чыгара. Аның бу юнәлештәге эшчәнлеге Россия һәм Европа ориенталистикасы өчен зур әһәмияткә ия була. Ибрахим Хальфин
1829 елның 14 гыйнварына каршы төндә вафат була. Аны соңгы юлга татар бистәләре халкы, студентлар, университет ректоры Николай Иванович Лобачевский, дуслары, гимназия һәм университеттагы хезмәттәшләре озата.